Татарлары Татарстан президенты Рустам Нургалиевич Миңнехановның татар халык стратегиясе алгарышы документын эшләүне һәм кабул итүне тизләтү талабын зур рухлану белән каршы алды. Һәм инде менә төрле тарафлардан, төрле яклардан төрле тәкъдимнәр килә. Татарстанның тулы хокуклы вәкиллеге каршында эш группасы эшли башлады. Бу эш группасына җыелган тәкъдимнәр менә бик озакка сузылмыйча гына тупланып, системага салынып, Казандагы эш группасына җибәреләчәк. Үземнең тарафтан нәрсәне әйтәсе килә? Беренче урынга бу стратегиядә мин куярым заманча, конкурентлы татар милли мәгариф системасын булдыруны. Бу математикаларны, физикаларны татарча уку дигән сүз түгел. Монда укулар булырга мөмкин фәннәрне татар телендә, рус телендә, инглиз телендә, төрек телендә, әмма алар заманча балаларга хәзерге вакытта көчле белем тора торган мәктәп булырга тиеш. Монда инде мисаллар да бар, еврей мәктәпләрен барыбыз да беләбез. Чөнки шул булмаганда бит инде 25 елдан безнең татарның яңа буыны булмаска тиеш. 25 ел саен яңа буын алышынып тора. Әгәр дә бүген милли мәгариф системасы булмый икән, 25 елдан соң әдәби тел булмаячак, әдәби теле булмаса, аның мәдәнияте дә булмаячак. Чөнки хәзер бу инде игътибарны читкә җәлеп итү өчен бик күп сүз куертыла. Татар телен фән буларак, предмет буларак мәктәптә 2 сәгать ирекле укыргамы, укымаскамы дигән. Без бит инде фән буларак телләр өйрәнеп карадык сезнең белән. Немец телен 10 ел укыдык фән буларак. Кем немецчә сөйләшә? Россия кешеләре, Совет кешеләре. Шуңа күрә бу юкка вакыт уздыру. Монда татар милли мәгариф системасы турында сүз алып барырга кирәк. Икенче урында, әлбәттә, бер сүзсез Россиянең алга таба федерализм юлыннан алгарышы. Бу нисбәттән чыгып, минемчә, Казан федерализм институтының эшен яңартып җибәрергә кирәк һәм монда инде фәнни эзләнүләрне дәүләт заказы буларак Татарстан ягыннан финанслаштыру ягын карарга кирәк. Чөнки бүген без ничектер җыелышларда игълан итәбез, әмма ләкин фәнни нигезләнгән федераль структуралар белән сөйләшенгән кануннар һәм фәнни эзләнүләр юк. Мәсәлән, шул ук бюджет федерализмы турында президент ничә тапкыр әйтте. 50-гә 50 бәрабәрендә безнең салым системасы да һәм финанслар да булырга тиеш. Әмма бит фәнни нигездә ясарга кирәк бу документларны һәм инде Россиянең стратегик эзләнүләр үзәге һәм башка федераль структуралар аларны кабул итәргә кирәк. Шунда гына алар нигезендә законнар кабул итәргә була. Һәм шул ук вакытта бүгенге көндә Россия федератив дәүләт буларак күп милләтле, күп телле дәүләт булса да, бердән-бер дәүләт телле шундый бер ким дип әйтим инде дәүләт булып кала. Бу бит инде акылга сыймый торган әйбер. Хәзер бөтен җирдә күп теллелек, полилингвизм, билингвизм бара. Россиядә монда имеш күп милләтле, күп телле бер тел белән яшибез. Бу бит инде абсурд. Шуңа күрә федераль законнар нигезендә кабул ителергә тиеш дәүләт телләренең хокуклары һәм аларның мөмкинлекләре мәгариф системасында рәсми телләр, шулай ук муниципаль телләр, махсус статуслы телләр бу дөнья практикасында бар хәл. Булар барсы да әкренләп Россиядә урын алырлар дип уйлыйм. Чөнки инде менә мисал итеп алсак, бүген Казакстанда 9 тел махсус дәүләт законы белән кабул ителгән. Казак теле дәүләт теле, рус теле рәсми тел һәм 7 тел махсус статустагы телләр. Бүген Россия әгәр дә юл ала икән, бер урыс теле белән яшибез, калган телләрне фән буларак 2 сәгать атнага гына өйрәнәбез дип барабыз икән, бу инде милләтләрнең телләрен үтерүгә тиң һәм булай Россия үзенә үзе кул сала. Минем уйлавымча, бу документ бик көчле булырга тиеш һәм инде аңардан чыгып, бу стратегик документ нигезендә программалар һәм эш документлары да кабул ителергә тиеш һәм инде әлбәттә анда ук каралырга тиеш аның финанслау системасы. Бу турыда күп әйттеләр. Хәзер безнең эш группасы, бигрәк тә Шәйх Разиф Васил Гаязович төрле матбугат чараларында әйтте. Шуңа күрә юл күрсәтелгән, фикер уянган,
Хәзер тупларга кирәк, документны кабул итәргә һәм татарлар алга. Бу стратегия буенча, минемчә, бүгенге көндә иң зур мәсьәлә гаилә белән эшләү, гаиләгә керергә. Чөнки күп менә Татарстан ягыннан күп чаралар уздырыла, күп мөмкинчелекләр тудырылган. Менә без бигрәк тә читтә торган татарлар сибелеп яшәгәч, үзебезнең телне онытып барабыз. Чөнки гаиләдә шул татар теленә карата әле аның нык кирәклеге әле җитмәгән, гаиләгә нык кермәгән. Шуңа күрә мин күрәм менә үзебезнең эш буенча иң беренче гаиләгә кереп, гаиләләрдә олылар, балалар белән бергә эшләп, аларга үзебезнең методикалар җиткереп, Татарстанда булган мөмкинчелекләр аларга җиткереп, менә аларга шундый мотивация ясап, шушы эшләрне алып барырга, шулай итеп күбрәк татарны менә шушы нигә кертергә, шушы юлга кертергә. Әгәр дә шул булмаса, без әкрен генә эреп бетәчәкбез. Бу бер яктан. Икенче яктан, әлбәттә, шушы гаиләгә кергәч инде мөмкинчелекләр булып теге культура ягыннан, спорт ягыннан, аларның бөтенесендә алып барырга. Ул яктан безнең менә Сабантуй буенча без үзебезнең спортты да алып барабыз. Менә үзебезнең культураны да җиткерергә тырышабыз, бөтенесен тырышабыз. Ләкин дә тагын бер тапкыр әйтәм, менә шушы булган мөмкинчелекләрдә катнашсын өчен кешеләрдә кызыксыну тудырырга. Ул кызыксыну килә гаиләдән. Шулай менә шуңа килә. Менә шуңа күрә минемчә менә бу иң беренче эшләрнең берсе булып тора шушы стратегия буенча. Хәзерге вакытта татар халкы өчен, татар милләте өчен катлаулы һәм шул ук вакытта мөмкинлекләр татар милләтен үстерү, татар телен халыкны саклап калу өчен мөмкинлекләребез бар. Ләкин без 90-нчы еллар башында Татарстанда, Башкортстанда, башка Россиянең төбәкләрендә татар интеллигенциясе күтәрелеп, милли үзаң үстерү, һәм инде балаларны татарча укыту, экономиканы үстерү, бизнесменнар тәрбияләү буенча шактый зур эшләде. Кызганычка каршы, соңгы елларда тынычлану, канәгатьләнү сиздиләр, күрәсең, җитәкчеләребез төрле өлкәләрдә, мәгариф һәм культура өлкәләрендә һәм федераль законнар кабул иткән чакта, проектны тикшергән вакытта тиешле фикерне җиткерү, федераль органнар белән эшләү җитмәде. Шуңа күрә без кыен хәлдә калдык. Татар халкы гына түгел, башка милләтләрдә стратегия төзү өстендә эш бара, анысы бик күркәм эш. Ләкин стратегияны төзегәнче татар халкының үсеш тарихын өйрәнеп, аеруча соңгы 25 ел эчендә нинди уңышларга ирешкәнбез һәм нәрсәне югалтып барабыз, шуларга анализ булырга тиеш һәм яңа фикерләр белән заманча стратегияны төзү кирәк. Монда һәркем үз эшен эшләргә тиеш. Мәгариф өлкәсендә эшләүчеләр, аеруча татар интеллигенциясе, язучыларыбыз һәм шул ук вакытта безнең бизнес белән шөгыльләнүче шәхесләребез үзләренең өлешен кертергә тиеш. Иң беренче, бу өлкәдә башлап йөрү инде җәмәгатьчелек кенә түгел һәм өлкән яшьтәге безнең милләттәш кенә түгел. Җитәкчеләр, мәгариф министрлыгы, культура министрлыгы һәм башка министрлыкларның җитәкчеләре бу эшне башлап оештырып бирергә тиеш. Шул чакта тиешле документлар кабул ителә һәм аны кабул иткәннән соң эшләүдә кирәк, оештыру кирәк. Автономия җитәкчесе булса, стратегиядан мин ике куллап әле менә безнең президентыбыз эшенә өчен үткәрде татарларның конгрессы, җитәкчесе Васил Шәһәрдиев 3-нче өстәлдә бездә инде анда язган основной вопросларны кайсылары кирәк дип күтәрелгән. Шуннан укыгач мин килдем, да күп вопрослар булса бик яхшы, но самый главный, мин инде 15 ел булып эшлим. Татарлар җитәкчесенең җитәкчесе район Люблино, Мәскәү шәһәренекен. 15 елда мин
постоянно, каждый ел одно и то же бір проблемалар. Кайшан мен чиновниклар белән сөйләшкәндә, безнең перепон. Чиновниклар безнең белән бик желаниялары юк сөйләшергә. Из-за того, что без не можем аргументировать районнарыбызда, Мәскәү шәһәрендә дә безнең татар халкының монда күпме яшәвеген. Татар халкы күпме язылган, күпме яши Мәскәү шәһәрендә. Шунарга була безнең бөтен, скажем, проблемаларыбыз, төрле, скажем, дини уздыргамы инде булса, бәйрәмнәрен, или сабантуй, или яшьлек инде булса, школ, балалар бакчасын безнең упирается, безнең халкыбыз күпме халык без айта алмыйбыз аргументированно. 2010 елны кына основой переписка Мәскәүдә язылган 149 мең татар. 149 мең татар, он даже близко не соответствует. Потому что реальное число безнең татарларыбыз Мәскәүдә яши более 600 тысяч. 600 меңнән дә күбрәк. Исходя из этого, то, что безнең цифралар не соответствует, без не можем күп төрле программаларны үткәрергә. Из-за этого минем желанием Конгресс татарларына, чтобы хәзер менә безнеке намечается 2020 елда всероссийский перепись населения. Шул всероссийский перепись населения да безнең татар халкы ялмыйца, что үзләренең национальностен указали и кайсы безнең дингә относимся. Потому что безнең паспорттан алдылар 6-ю графу о национальности. Исходя из этого, что без, если хотим төрле программалар итәр өчен, государство безне ишсен өчен, безгә надо обоснованно күпме без бу Россиядә яшибез. Мәскәүдә 149 меңме или реально 600 меңме? Шул цифрларга була безнең зависит. Если 600 мең, то без программаларны тизрәк үткәрәбез, безне тизрәк ишетерләр чиновниклар. А если то, что безнеке казалган 2010 елны кебек 149 меңгә, то без опять же будем упираться в этот непристойный, скажем, бюрократический проволочкаларга. Шунардан мин желаю безнең халыкка, чтобы особенно безнең җитәкчеләре, семьясы татарлары особое внимание уделяли агитации и просвещению безнең халыкны, потому что, чтобы перепистан куркмасыннар. 2010 елдан почему безнең халык күбесе? Потому что куркалар төрле стесняется үзенең национальностен. Шунардан татар адмилар, что татар дип күбесе русча дип язылды. Шунардан булмасын дип кормыйца язылырга кирәк үзебезнең националь. Татар кешесе, динебез ислам. Исходя из этого, что цифралар буенча безгә намного легче булыр стратегияларны төнләшәргә, төрле программаларны да бөтен өчен. Мәскәү шәһәрендә генә түгел, бу проблема бөтен Россияныкы. Потому что, как пример показывает, төрле менә ВЦИОМ, төрле да, как бы статистические данные бар. 10 елны 36% где-то халык остался не прописанный, которые не указали, не участвовали в переписи. А безнең халык, потому что, да, скажем так, татар халкы, он почему-то теге еллардан берле не очень-то доверял власти, из-за этого күбесе корка национальностен итәргә дип, шунардан инде безнең халык, безнең күбрәк халык не указал национальность. 10 елда рус халкы Мәскәүдә почти 9 миллион, а татар халкы 149 миллион. Это даже менә төрле урамда бакканда да это не соответствует действительности. Шунардан безнең кешеләрне, чтобы язмасыннар үзгә национальность дип татар кешесе, а особое это внимание надо уделить шунарга. Шунарга вот у меня одно из как бы пожеланий, чтобы шуны учли безнең җитәкчеләребез регионда, Татарстанда, и шунарга була как бы особое внимание уделили. Иншаллах, если без реальный цифрабызны куйсак, то безгә намного легче булыр бөтен программаны эшләргә.